20 сентябрь жұмға жетті. Эфирда атна информацион программасы білен Собаду қынары телевидениесі. Студияда мен Райля Ғалявина ішлейм. Исәнмісіз, бүгін біздің шығарылышта. Тірлік озығы әзірлеу компаниясы дауам ете, хужалықларда кукурузны силысқа солалар. Собабоштан Нурғалиевлар ғойлесі ауылда түпленіп қалған. Олар үрнегінде башқалар да өз жерліклерін сойласа иді. Иртеге үзәк майданда қобақлар тантанасы уза. Район халқы қобақ 2024 бәйрәміне әзірләнә. Хәзер барсы хакында да толырақ. Урак тамамланса да, игенче механизаторлар үшін басу қырларда эш темплары әлі һич кенә дә кимемәде. Аларны сезонлы эшләр бер-бер артлы көтеп кенә тора. Хәзер менә кукурузлар өлгерде. Хуҗалыклар бу культураны силыска сала. Безнең беренче хәбәребез Соба җәмгыяте филиалларында барган тірлек азыгы әзерләү компаниясы хакында. Бар көч силос салуға. Соба җәмгыятының Килдебәк бригадасы кырларында үскән кукурузны да силосқа сала башладылар. Хуҗалык эшчәннәре вакытны кулдан ычкындырмаска тырышып, сыйфатлы азык әзерләү өчен бар мөмкинлекләрне дә эшкә җигәләр. Иң мөһиме көннәр бик шәп тора. Урак алларыннан явып куркыткан яңгырлар бездән бик озакка киттеләр. Хәзер техникалар артыннан буранлап тузан очып кала. Илсур Миңнемуллин үзенең КамАЗы белән һәр иртәдә эшкә ашыга. Көзнең мондый бер генә көнендә югалтырга ярамый ди ул. Көненә 13 рейс ясарга өлгерә. Көзләр бик әйбәт килде бу ел. Яңгырлар юк. Аларга уңайлы табигать шартлары килешә. 4 көн инде менә шушы участокта кукуруз алабыз. Игенгә ташыйбыз. Барда әйбәт, Аллага шөкер. Зарланырга хут юк. Ашаулар әйбәт. Вакытында горючий смазкаларына биреп торалар. Кырда 2 комбайн эшлей. Алар тураткан кукуруз силысын өздіксіз 12 КамАЗ ташып тора. Шоферлар өчен биредә эш мәйданы киң. Шөкер белән 2 араны узарга гына җитеш. Шуңа алар рейсларны тәртипкә салып, комбайн астыннан бер-берсен алыштырып кына торалар. Елына күрә кукуруз да начар түгел. Ул быел артык биеккә үсмәгән, әшәкәннәре тулышкан. Соба җәмгыятының силыс шөкерлары Иген авыл хуҗалыгы кооперативы биләмәсендә төялгән КамАЗлар туп-туры бирегә юл ала. Алар кайтып җитүгә, үлчәүгә узалар. Гөлнар Закижанова һәр йөкнең исәбен алып бара. Ул аны машина номеры, шоферы исеме белән журналга терки. Шул рәвешле көненә үлчәү аша 1400 тоннага кадәр силос үтә. КамАЗлар санына бүлеп караганда бу 120ләп рейс. Мәсәлән, әле генә үлчәнгән йөк 18 тоннадан артып китте. Алга таба КамАЗлар Шөкер янына килеп бушаталар. Бүгінгі күнде біздің Юлбат, Урта Саба, Килдебәк һәм Мәрттен басуларынан силос қайта. Барлығы бүгінгі күнде 9000 тоннадан артық силос салынды. Күн сайын диярлік біздің мұнда 12-13 КамАЗ хезмәт қоя һәм 3 трактор эшли. Бір Ловел һәм Джон Дир һәм бір таптағыш тракторы үзіңіз көріп кетесіз. Шөкер тирәсендә эш иртәнге 6дан башлана һәм кичке 6га кадәр биредә техника гөрелтесе өзелми. Таптатучы тракторларны иярләүчеләр барлык технологияләрендә саклап, сыйфатлы силос салу өстендә эшлиләр. Шулай булмаганда күпме кешенең, техниканың 10 меңләгән тонна азык запасының әрем хезмәткә әйләнүе бар. Кайткан кукурузның силосының инде бүтән крахмалларын, влажностьын һәм температурасын үлчәп торабыз. Бүгенге көндә безнең бүген караганда кукурузның силосының инде 27-28 крахмал. Ул хәзер вакытта бик яхшы күрсәткеч дип әйтик инде. Температура, траншейның температурасы бүгенге көндә безнең 25-26 градус. Силос таптатуда барысы 3 куәтле техника эшлей. Данил Мөхәммәдиев КамАЗлар бушатып киткәнне этеп, өскә менгереп, кысалап тора. Ул инде җәй дәвамында күп шөкерләр тутырдык ди. Быелга терлекләргә азык запасы молдан әзерләнде диеп бүлеште. Июньләрдә, июньләрдә тунган ясын яшга. Шуннан бирле ага сала системасында колхозларга салдык башта. Анда братна элек силосга тотындык. Аңша әйтеп үткәнемчә колхозларга күргәннәр нияр салып бирдек инде. Шул синаждай. Шул братна тирәсе бар инде бер чакыр 8-9 мең тирәсе сыя. Сыйфатлы силос салыр өчен яхшылап кайткан
массының тапталып тұру керек. Тәнгі 6-дан кешкі 6-ға қадар. Шол қайтқан массаны мінгіріп тұра мен основном. Таптаушысы айырым. Таптайбыз да инде. Шол тик тұрмайбыз. Эшләп торабыз. Шулай итеп, бу чокырны инде бүген ябарга әзерлиләр. Бирегә барлыгы 10 000 тоннадан артык силос ташылган. 40 көннән исә ул азык буларак әзердә булачак һәм аны терлекләргә монокорм ясаганда файдаланып булачак. Бүгенге көндә Саба җәмгыятенең филиалларында шул ук вакытта яңа укус күп еллыклардан синаш салуда дәвам итә. Алга таба игенчеләрне кырларда рапс культурасы өлгереп көтә. Ул да җыелып бирегә иген кооперативына кайтарылачак. Үрнәк гаиләләр авыл күрке дип юкка гына әйтмиләр. Гаилә елы уңаеннан районыбызда яшәүче күркәм гаиләләрне барлауны дәвам итәбез. Бүген без сезне Сабабаш авылындагы гомер кичерүче Нургалиевлар гаиләсе белән таныштырырбыз. Нургалиевлар Сабабаш авылының горурлыгы, бу гаилә әгъзалары үзенең киң күңеллелеге, сабырлыгы һәм сәләте белән аерылып тора. Һәр парның үз танышу тарихы. Нургалиевларның гаилә учагы 14 ел элек кабына. Мин әни телефонга акча салырга кирип, Айгөл шунда телефон номерын алып калып, шунда миңа шалтыратып, шуннан танышып киттек. Мин үзем Килдебекнеке, Айгөл Сабабашныкы. Без инде Килдебектән җегетләр белән, Матайлар белән, Исәбитләр белән менеп йөри идек. Шуңа инде шуннан очрашып йөри башладык. Айгөл үзе беренче шалтыратты да инде. Аларның тормышка карашлары да охшаш. Кичкенәдән эшләп үскән, уйлап эш итүчән, үз дигәненә ирешү өчен барлык кыенлыкларны җиңәргә өйрәнгән Ринат белән Айгөл Сабабаш авылында төпләнеп калалар. Без башта башка чыкканчы өйләнештек тә, Сабада квартира сыймайтып тордык инде. 1 ел тирәсе, шуннан улы малай тугач, улы малайга ничә ай тирәсе булгандыр, без кайттык монда авылга. Чөнки безнең әти үзебезнең яктан әти дә, әни дә исән сау бит инде. Ринатның әтисе юк иде. Әнисе дә шул улы малайга 3 яшь булганда ни белән үлеп китте онкология белән. Дüm ярдәм итәргә безнең яклар ни булгач, ярдәм итәбез дип торганда, без кайттык та шушында ис алырга булдык инде. Шул икәү бергә эшләдек. Бүтән авырлыкны да икәү бергә күрдек. Ис алганда да. Хезмәт урыннары да яхшы. Ринат Форест үсемлекчелек комплексында, Айгөл авыл мәдәният йортында мөдир булып эшли. Баштарак бик авыр булды инде. Мин эштән дә китеп торырга мәҗбүр булдым 1 ел. 1 ел өйдә тордым, 3 ел эшләгәннән соң, аннары соң кире кайттым. Чөнки яратып эшлим эшемне. Миңа анда төшеп эшләү рәхәт. 1 ел буе клубта инде кеше килүче булмады дип әйтәм инде. Барыбер күңелемә шитем булды. Ул клуб тирәсеннән садикка йөрткәндә балаларны, клуб тирәсенә үткәндә күңелгә авыр иде. Яратып эшлим. Мин үзем Казан театр училищесын бетердем. Шуңа театрда эшләдем мин 1 ел. Театрдан киткәндә дә бик авыр булды. Чөнки вакытта зарплатасы Азияның китүемнең сәбәбе дә инде авылга кайтасы килде. Күңел барыбер авылга тартты әти белән яна. Гаиләдә 3 бала, иң өлкәне Ринал Килдебек урта мәктәбенең 8нче сыйныфында белем ала. Данис белән Данилне алар балалар йортыннан уллыкка алган. 3 ел элек шушы гаиләнең киң кочагына килеп кергән балалар үзләрен бик бәхетле хис итә. Алар иң кадерлесе, иң якыны. Без Риналгә 11 яшь иде. Уйлаштык та инде. Ирем белән, Ринат белән шундый фикергә килдек. Мин предлагать иттем мин аңа, мин тәкъдим ясадым, шулай эшлик микән әллә дип. Шуннан ул каршы килмәде. Без Казанга барып курслар үттек. Курслар үткәннән соң, әле бер соңгы кайтканында, курсны бетереп кайтканында, әле мин аны әйтеп тә куйдым, мин әйтәм, кеше баласын алабыз, үзебезне шикелле итеп яраталармы микән, олы баланы шикелле дип уйладым мин. Үзенә дә әйттем Ринатның, ничек инде яратмыйсың, ул бит бала диде. Миңа. Шул ул вакытта мине ничек дип әйтим, мине поддержать итте. Рәхмәт. Шулай 2 малай килеп чыкты. Без күргәч атка сукмадык инде. Атка сукмадык дип ошаттык инде. Ошаттык да үзебезне китәргә. Әйе. Алар бер туганнар әйе. Җырманга, мәдәнияткә гашык Ринат белән Айгөл балаларын да шундый үрнәктә тәрбияли. Алар бик күп төрле конкурс, бәйге җиңүчеләре. Әле бу ел гына авыл җирлегендә үткән гаилә ил терәге бәйгесендә иң күркәм гаилә номинациясендә җиңү яуладылар. Һәр кич аларның өендә гармун моңы, матур җырлар ишетелә. Şaşın görsen de
таныма. Ял көннәрен без инде эшләп үткәрәбез. Мәктәп булмаганда вакытта әти белән гел өйне матурларга, өйне матурлатырга, Нәрсәдә булса эшләргә? нәрсәләр булса эшләргә алып чыга инде ул безне. Мин күп вакытта өйдә кич белән генә булам, чөнки мин гел баянга йөрим, гел волейболга йөрим. Андый-мондый иртә белән кайтканым юк инде. Һәм без кич белән бик дустату яшибез инде. Кич белән дә нәрсәләр булса Данисның өй эшен әзерләтәбез. Тагын әти белән, әни белән гармонда уйныйбыз. Әти белән әни рәхәтләнеп көлә-көлә җырлыйлар. Тату гаилә сире һәркемнеке үзенчә. Бер генә гаиләдә бер-берсен кабатламый. Бер-береңне хөрмәт итүдәдер дип уйлыйм инде. Бер-береңне хөрмәт итеп, бер-береңә һәр вакытта да бер-береңә поддержка ясап, теге төрле вакыт була бит инде ул талашкан, әрләшкән вакыт була. Бер-береңә юл куеп, бер-береңә баш ияргә дип әйтәм, дип уйлыйм инде. Сез нәрсә дип бәхетле гаилә сире? Менә шул берең теге ачуланып киткәндә, берең недовольный булганда, икенчең туктап калса, шул вакытта инде тормыш алга таба тыныч кына, матур гына барачак. Менә шул икеңдән кабынмаска кирәк. Берең кабынды, икенчең сүндерергә кирәк. Икенчең кабынды, беренчең сүндерергә кирәк. Шулай булса була. Авыл җирендә гомер итүчеләрнең тормышы ишек алдыннан ук күзгә ташланып тора. Тәртип белән утырткан чәчәкләр, ял итү зонасы, балаларның уйнау мәйданчыклары, күңелле яшәү өчен бөтен шартлар тудырылган. Каз, үрдәк асрарга да ярата Нургалиевлар. Үрнәк гаиләләр районыбызның, милләтебезнең матур киләчәгенә якты өметләр уята. Ныклы, тату гаилә бәхетнең нигезе. Гаилә ныклыгын, бердәмлеген саклап, мәхәббәттә яшәгән парлар һәр вакыт күңелдә хөрмәт һәм соклану уята. Саба урманчылыгы елның һәр фасылында да күп кунаклар кабул итеп, үз эшчәнлеген дөнья киңлекләрендә танытып яши. Кичә биредә эшлекле сәфәр белән Белоруссия вәкилләре булды. Саба муниципаль районына эш сәфәре белән Белоруссия Республикасының урман хуҗалыгы министры Александр Кулик һәм аның ярдәмчеләренең беренче тапкыр килүе. Визитның максаты Татарстан Республикасында урманнарны саклау, яклау һәм яңадан торгызу эшләре белән танышу максатыннан тәҗрибә алмашу иде. Делегация иң элек урман кисү барышы, андагы техникалар, мастерларның күчмә остаханәсе һәм ял бүлмәләре белән танышты. Биредәге эш барышы хакында Александр Саймуллин сөйләде. Перед началом работ при разработке лесосеки мы проводим уже технический осмотр квартала, после уже проводим инструктаж и изучаем технологическую карту лесосеки. Уже на основании технологической карты лесосеки мы уже приготавливаем место отдыха, так как комнату мастера, мастерскую для мелких ремонтов лесозаготовительной техники. И уже в соответствии этим мы ставим уже предупредительные знаки здесь, уже и запрещающие знаки, чтобы не заезжали уже на участки леса, так как идет у нас здесь в основном валка леса. Готовится погрузочный пункт, где уже ассортимент у нас выкладывается все по породам и по размерам, соответствующие ГОСТам, по хвойные породы и лиственные породы, где уже отсюда вывозка происходит на автомашинах КАМАЗ гидроманипулятором, да, потребители уже. Алга таба кунаклар Рәсәйдә тиңе булмаган селекция орлыкчылык комплексына килде. Танышу белән беррәттән алар үзләрендәге эш барышы мондый үрнәктәге комплекслар хакында сөйләде. Минск, Брест, точно такой же, похожий был у нас лаборатория
именно, потом анализ схожести делаем, все прочее. Комплекс 11 гектар майданны били. Һәр кайсы 1 миллион үсентегә исәпләнгән 4 теплица. Барлыгы 12 миллион үсентене саклау корпусы бар. Кунаклар кызыксынучан, алар биредәге һәр яңалыкны киләчәктә үзләрендә кулланырга кирәк дигән фикердә. Я хочу сказать, цель нашего визита, потому что когда мы внимательно отслеживаем развитие лесного хозяйства в Российской Федерации, и мы посмотрели, что Республика Татарстан, вернее лесоводы Республики Татарстан, заняли первое место в России, по-моему, даже уже второй год подряд, по уровню ведения лесного хозяйства. А технологии ведения лесного хозяйства, они хоть в России, хоть в Беларуси, хоть на Западе, хоть на Востоке, ну, как бы исторически одинаковые. Единственное, что подходы разные. И, конечно, впечатление. Мы вот смотрим центр, такой же, в принципе, и в Беларуси есть по объемам. Самый главный республиканский, тоже порядка 10 миллионов. Микроклональное размножение, инвитро. Поэтому довольны мы видим высокие прогрессивные технологии. И первые впечатления, конечно, очень приятные. Дальше разработка лесосек. Татарстан это сохранил, можно сказать, частицу советского, наверное, управления по лесозаготовкам, потому что в России основная часть это в аренду. И мы знаем, и Федеральная служба лесного хозяйства России это констатирует, что не всегда арендаторы соблюдают весь принцип «сруби» и «лесовосстанови», то есть новые леса. У нас сохранилось чисто государственное управление в Беларуси, мы видим его эффективность и видим это именно вот по охране, защите и воспроизводству лесов. Поэтому наш визит только начинается, это первые впечатления. Надеюсь, и остальные будут такие же. Орлык ясау, аны эшкәртү һәм саклау лабораториясе эшчәнлеге дә ике республиканыкы охшаш. Белорусларда да эш шушы тәртиптә алып барыла. Лесники собирают шишки, привозят сюда, линии предварительной сортировки. В первом бункере мы очищаем шишки от мелкого мусора. Твои иголки. Во втором бункере мы уже делим шишки на две фракции, крупные и мелкие. Крупные шишки у нас проходят предварительную сушку в таких металлических ящиках, а мелкие шишки мы уже выкидываем. Танышу махсус күргәзмә бүлмәсендә лесхозда җитештерелгән товарларга күзәтү ясау белән дәвам итте. Дендрология бакчасында туристлар өчен булдырылган кечкенә зоопаркны биредәге һәр эшләнмәне кунаклар аеруча ошатып, идея авторларына югары бәя бирде. Саба районында бердән-бер оранжерея тропик, субтропик һәм чүл үсемлекләре бүлекләреннән тора. Безнең климатка хас булмаган экзотик үсемлекләрнең 300-дән артык түре бар. Урман хуҗалыгы музее, янгын сүндерү үзәге, агач эшкәртү комплексы. Һәр җирдән Белоруссия кунаклары үзләренә мөһим яңалык алды. Көзнең иң ямьле, төсләргә бай, мул кабак бәйрәме килеп җитте. Сентябрь айы районыбыз халкы өчен көтеп алган зур, бай, аш сулы, алтын төстәге шушы бәйрәме белән бик кадерле. Без аны быел да зурлап үткәрергә булдык. Бәйрәмгә барлык райондашларыбызны, күрше-тирә районнарны да чакырабыз. Иң матур кабакка, кабактан ясалган иң матур композицияләргә, иң тәмле аш суга, гаилә, фән һәм технологияләр елы уңаеннан ясалган күргәзмәләргә, шулай ук агитбригадалар чыгышларына конкурс бәйге игълан ителә. Иртәгә шимбә 21 сентябрь көнне Байлар сабасының үзәк мәйданында көзге яшелчә җиләк-җимешләрнең патшасы булган кабак бәйрәме үтә. Бәйрәмебез 10-да башлана. Барыгызны да көтеп калабыз. Контракт буенча хәрби хезмәт итүче ул ватанның профессиональ яклаучысы. Узган шимбәдә лесхозда Казан шәһәренең контракт буенча хәрби хезмәткә сайлап алу пунктының мобиль пункт эшләде. Максаты хәрби хезмәт, тормыш рәвеше, яшәеш белән таныштырып, хәрби контракт төзүгә чакыру. Бүген районыбызның лесхоз бистәсендәге маяк картодромы иртәнге сәгатьләрдә үгерләп торды. Биредә картинг буенча Татарстан Республикасы беренчелеге һәм кубогына ярышлар һәм Татарстан Республикасы беренчелегенә финал ярышлары уза. Шул ук вакытта мәйданда Казан шәһәренең контракт буенча хәрби хезмәткә сайлап алу пунктының мобиль пункты да эшли башлады. Мобиль пункт ак хәрби палаткада урнашкан. Аңа триколор фонында гражданнарны Россия Федерациясе кораллы кешеләрне чакыручы язмалар урнаштырылган. Мобиль пунктта инструкторлар һәркемнең контракт буенча
буенча хәрби хезмәт турында кызыксындырган сорауларына җавап бирделәр. Биргә килүчеләр шулай ук контракт буенча хезмәт темасына эшләнгән бюллетеннар, брошюралар белән таныштылар. Чатыр эчендәге телевизор экраны аша контракт хезмәте турында ролик трансляцияләнде. Әмма картинок ярышына килүче яшүсмерләрне аеруча Калашников автоматын сүтеп җыю кызыксындырды. Контракт буенча хәрби хезмәт кыю йөрәкле ир-егетләр ише. Ләкин бу турыда белгечләрдән тулы төгәл мәгълүмат алу хәзерге вакытта аеруча актуаль булып тора. Шул ук вакытта мобиль пунктта автомат сүтеп җыеп карарга, Россия хәрбиләренең экипировкасы белән дә танышырга мөмкин иде. Прибыли. На данный момент мы находимся на картодроме «Маяк» в поселке Лесхоз, Республика Татарстан. Здесь проходят республиканские соревнования по картингу. Дети подходят, интересуются разборкой, сборкой автомата Калашникова. Могут примерить также у нас обмундирование солдата Вооруженных сил Российской Федерации. Также подходят взрослые, интересуются службой по контракту. Мы им рассказываем условия прохождения военной службы, где и как проходит военная служба по контракту. У нас также есть ознакомительные бюллетени, мы их раздаем людям, чтобы они могли взять их с собой, дома изучить также поподробнее. И если они заинтересует их это данное предложение, могут обратиться в военный комиссариат по месту проживания. Мобиль пункт бүген көн дәвамында Лесхоз бистәсендә эшләде. Республика картинок ярышлары әле якшәмбе көнне дә дәвам итте. Узган ялларда Аргамак картодромы шатлыклы авазлардан яңгырап торды. Биредә мастер-класслы картингларда ветераннар ярышы исеме белән спорт бәйрәме узды. Бәйгегә килүчеләр үзләрен бәйрәмдә диеп хис итте, чөнки картинг узышлары кысаларында башка төрле күңелле ярышлар да оештырылды. Кояшлы матур көндә мәйданчыкның һәр ноктасында көч сынашу мөмкинлеге тудырылды. Мин спортны сайлыйм дип аталган конкурста катнашучылар лотерея билетлары ияләре булдылар һәм аларда күрсәтелгән биремнәрне үтәделәр. Монда кул көрәше, гер күтәрү, отжимание буенча ярыштылар. Шулай ук велосипедта фигуралы йөреш үттеләр, туплы уеннар да булды. Һәр төрдә дә урыннар 18 яшькә кадәр катнашучылар арасында 3 призер итеп билгеләнде. Аларга грамоталар, акчалата премиялар бүленде. Алга таба чыгарылышыбызда реклама хукукында коллегаларыбыз әзерләгән видео язма бергәләп карыйбыз. Должны видеть муж. Будущие бойцы спецоперации внимательно рассматривают каждую деталь, которую демонстрирует инструктор. Все, что они сейчас узнают, поможет им в деле, потому что инструкторы сами недавно вернулись с полей сражения. Делятся самым сокровенным, тем, что проверено на себе. Да. Потому что, если что, мог убежать. Боевые секреты узнаются в центре ДСААФ. Здесь новобранцы проводят половину дня, получают экипировку, а потом уезжают на полигон под Казанью, где спецподготовка проводится еще 4 дня. После 5 дней обучения это слаженная команда, единая семья, боевые подразделения. И мне очень приятно видеть, что они готовы к выполнению задач в особых условиях. Новое поколение защитников Родины изучает основы военной подготовки. Как управлять беспилотниками, оказывать помощь и обращаться с оружием. Некоторые именно здесь впервые держат в руках автомат и уже в полях уверенно демонстрируют знания. Обучение для них абсолютно бесплатное, а кроме этого еще и проживание, питание, обмундирование. Полезная информация, отличные инструктора, с боевым опытом. Очень все понравилось. Дед до Берлина дошел. И, видимо, наше время настало. Мы должны нашу страну и наших братьев, сестер всех защитить. Энджи Графиева, Анастасия Миронова. Бу бүгенгә әзерләгән соңгы хәбәрбез иде. Сез безнең чыгарылышларны үзегезгә уңайлы вакытта экраннардагы сылтамалар аша үтеп, интернет чыганаклардан күзәтеп бара аласыз. Саба сулышы Саба дулкыннарында. Иртәгә Кабаттан барыгызны да үзәк мәйданга Кабак 2024 бәйрәменә чакырып калабыз. Башлана иртәнге сәгать 10-да. Очрашырбыз.